Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, адәм балаларына хөрмәтләп, иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Юлбашчыбызга, сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммед саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушында утыра торган кардәшләребезнең барысына да көчле, куәтле иман байлыгы насыйп итсә иде. Безне коткара торган изге гамәлләребезне кылган вакытта фәкать шушы гамәлләребезне Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен кылырга һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тугрылыклы өммәте булыр өчен, аның шәфәгатенә ирешер өчен, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә ирешеп, җәннәтләргә керү максатыннан кылынса иде шушы гамәлләребез, гыйбадәтләребез. Җәмәгать, менә без дога кылган вакытта һәр вакытта кайбер кешеләрдән ишетәбез, иман байлыгы бирсен иде дигәнне. Бар иман, Аллаһ Тәгаләгә ышану, аның үзенә, аның сүзенә ышану, ул әйткән бөтен сүзләргә ышану, инану, иман. Ләкин җәмәгать бар иманның байлыгы. Менә шушы иман байлыгына җәмәгать ничек ирешергә? Иман байлыгын теләп кенә иманыңны баетып буламы, юкмы? Кешегә баер өчен нишләргә кирәк? Кешегә баер өчен көнне төнгә ялгап эшләргә кирәк. Кәсеп итәргә кирәк. Һәм менә шушы очракта әле анда да ихтимал баеп китмәвең. Чөнки бөтен кешегә дә ул тәтеми. Иманны Аллаһ субханаһу ва тааля баету өстендә эшләргә куша. Димәк, әгәр дә иманың баюны теләсәң, сиңа тырышу таләп ителә. Ни өчен җәмәгать менә без җомга намазына килдек? Иманны баету өчен. Ни өчен дин дәресләренә киләбез? Иманны баету өчен, ягъни гыйлем алабыз. Ни өчен без җәмәгать намазларына киләбез? Иманны баету өчен. Иманың ныгый. Шуның белән. Ләкин җәмәгать тагын моннан кала, тагын бер әйбер бар иманның. Ул иманның тагын ләззәте бар, җәмәгать. Ләззәт. Иманның ләззәте бар. Бу җәмәгать ләззәт дигәнне аңламаган кешеләр вкус яки сладость дип әйтелә тәрҗемә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Сәләсун мен кунна фихи вәҗәдә бихинна халаватул иман" ди. Әгәр бер кешедә ди, өч төрле әйбер булса, ул кеше иманның тәмен, ләззәтен татыр ди. Өч әйбер бар. Җәмәгать аны хәзер без үзебез генә белә алабыз. Ул иманның ләззәте, сладость, ләззәт. Ул халява дип атала. Менә без әйтәбез, кибеткә керәбез дә хәлвә алабыз, хәлвә. Хәлвә нәрсә ул? Сладость дигән сүз ул хәлвә. Без аны инде хәлвә дип алабыз. Менә шушы җәмәгать иманның ләззәте була, тәме була. Нинди генә булса ризыкны ашаган вакытыбызда аның тәме булырга тиешле. Ягъни без аны авызыбызга капканнан соң, чәйнәгән вакытта аның тәмен тоеп ләззәтләнәбезме? Менә мөселман кешенең иманы нинди дә булса гамәл кылган вакытта, гыйбадәт кылган вакытта, гомумән яшәгән вакытында анарга бирә ләззәт, тәм бирә. Әгәр шушы ләззәт булса, тәмен татыса, ул кешенең дөньяда вакытта төрле хәлләр була. Дөньяның ачысы, төчесе, кайгысы, хәсрәте, бәла казаның ачысы шушы иманның ләззәте белән кушылып, иманның ләззәте аны юкка чыгара. Авырлык килсә, ул анарга җиңел булып китә, шушы иманның ләззәтен татыган кешегә. Ләкин җәмәгать, тагын мисал, ашаган вакытта авызның тәме булмаса, ашавыңның яме буламы, юкмы? Юк. Һәм бу кеше ни өчен авызының тәмен югалткан? Менә булды бит коронавирус. Анда авызыңның тәмен генә түгел, исне дә тоймадык җәмәгать. Аны барыбыз да үткәрде. Ни сәбәп? Организмга вирус кергән. Әйтик, җиңел генә. Җиңелчә генә аңлашылсын өчен. Ул кеше чирле. Чирле кеше тәмне татый алмый. Әгәр дә җәмәгать иманлы кеше гыйбадәт кылган вакытында, намазында, уразасында, зикрендә, тәсбихында, биргән садакасында, кылган хаҗында, чалган корбанында, ягъни санап китәргә була бөтен гыйбадәтләрне, ләззәтен тоймаса, ул кеше чирле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Өч төрле әйбер булса кешедә, ул кеше иманның ләззәтен татый ди. Беренчесе, җәмәгать исебездә калдырыйк. Бик нык иттереп һәм үзебезнең өстебездә аннары эшлик. Һәрбер ишеткән кеше. Беренчесе, ән якун Аллаһу ва расулуху ахабба илейхи мимма сивахума. Аллаһ Тәгалә һәм аның пигамбәре шушы кеше өчен ул яраткан бөтен әйбердән дә сөеклерәк булса, Аллаһ Тәгалә һәм аның пигамбәре син ярата торган бөтен әйбердән дә сөеклерәк булырга тиешле. Нәрсәгә нәрсә керә? Монда бөтен әйбер керә. Монда мал, хатын, балалар, дуслар, эшләрең, йокың, өең һәм башкалар бөтенесе керә. Әгәр дә иртә белән торырга авыр икән, бу кеше иманының ләззәте аркасында йокыны юкка чыгара. Менә кайчан кешенең йокысы кача? Әгәр дә гомер буе җыйган малың яна дип әйтсәләр, әгәр дә янгын чыкса, уян, шушы вакытта уятсалар сине янгын дип, берәрсе төтен исен тоеп, синең шушы вакытта йокы әсәрең каламы юкмы? Арыдым дип яткан булсаң да, торып йөгерәчәксең. Каян киләдер ул көч ул вакытта? Менә җәмәгать бу мисал. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен әгәр дә син ниятлисең икән, синең шушы гамәлең ләззәтле була. Малаең, кызың йоклый, йоклап ята. Барасың да уятасың. Малаеңны да, кызыңны да йокысын бүлергә кызганасың. Яратасың чөнки син аларны. Ләкин Аллаһ Тәгаләне күбрәк яратканга күрә һәм гомумән әйтик җәмәгать, малаеңны, кызыңны яратканга күрә уятасың син аны барып. Ләззәт, иманның ләззәте шушы вакытта була. Яки садака биргән вакытта. Садаканы ярат, э, малны яратабыз. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгаләне күбрәк яратканга күрә, малың кызганыч булмый. Рәхәтләнеп бирәсең. Рәхәтләнеп зәкәт садакасын чыгарасың, рәхәтләнеп. Чөнки бу сиңа ләззәт бирә, иманның ләззәте шушында. Һәм әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, моның турында җәмәгать бик озак сөйләп була, ләкин белергә кирәк, бөтен нәрсәдән дә өстен ярату көчлерәк булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне һәм аның пәйгамбәрен. Менә мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган чәчне алган вакытта яртысын, мәсәлән, яртысын калдырасың өстән, кырыйдан аласың кырып, машинка беләнме анда яки э, лесби беләнме? Мода бит хәзер шушылай. Әллә нинди знаклар да ясап куялар шушында кырыйда. Пәйгамбәребез тыйган шушылай чәчне алуны. Ләкин син шушылай яратасың. Шулай рәхәт дип әйтәсең. Миңа шулай җайлы дип әйтәсең. Яратасың. Өстән калган, моннан алган кырыйдан. Яки киресенчә. Пәйгамбәребез тыйган катгый рәвештә. Һәм син үзеңнең яраткан әйбереңне калдырасың Пәйгамбәребез тыйганга күрә, пәйгамбәребез тыйган, пәйгамбәребез яки бөтенләй алыгыз, яки калдырыгыз дигән, яки алган вакытта тигез иттереп алырга кирәк инде. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен пәйгамбәребез кушканны эшлисең. Үзеңә хәтта җайлы булса да, рәхәт булса да. Бу сиңа ләззәт бирә. Иманның ләззәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә икенчесен, әгәр дә берәүне яратсаң ди, яратасың аны Аллаһ ризалыгы өчен генә ди. Аның малы да юк, дәрәҗәсе дә юк, яхшы машинасы да юк, сиңа берничек булыша да алмый, ярдәм кирәк вакытта. Матурлыгы да юк. Ләкин син аны яратасың Аллаһ ризалыгы өчен. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһка гыйбадәт кыла. Өченче билгесе элеккеге ди тормышына динсезлек, динсез вакытта, мәсәлән, әйтик, намаз укымыйча яшәгән элек. Менә шушы элеккеге тормышын искә алган вакытта, шушы тормышка кире кайту, ул хәзер намазда, диндә, әлхәмдүлилләһ, харамнардан араланган, элеккеге тормышына кире кайту турында уй керсә башына, ул ди аның өчен утка сикергән шикелле куркыныч әйбер булырга тиеш ди. Ул элеккеге тормышын искә алган вакытта тәннәре эсселе-суыклы булып китә икән. Менә шушы вакытта гына иманның ләззәте була ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шушы ләззәт, шушы тәм, иманның тәме кешенең дөньяда вакытта, хәтта сыкраган вакытта да, физически дип әйтәбез, авыртуларын да җәмәгать сизмәскә ярдәм итә. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер җәннәт белән шатландырылган сәхабәсе була. Ул Зубайр ибн ал-Аввам. Шушының улы Урва ибн Зубайр. Шушының улы Урва ибн Зубайр. Моны җәмәгать исебездә калдырып гыйбрәтләнсәк иде. Күздән яшьләр чыгарырлык, күңелләрне тетрәтерлек кыйсса аның. Бу сәхабә түгел, бу табигыйн. Бу Әбу Бәкрнең оныгы. Әбу Бәкрнең кызы Әсмә радияллаһу анха, аның улы Урва. Гайшә анабызның племеннигы. Урва ибн Зубайр. Аягы авырта. Аягында шушындый авыру әкрен генә череп тарала торган. Я гангрена. Гангрена белән җәмәгать чирли бер аягы. Табибларга бара, табиблар әйтә, кисмичә бүтән хәл юк ди. Кисмичә булмый. Нишлисең инде кисәргә? Кискән вакытта ди, сиңа ди, авыртуны оныттырыр өчен сиңа бирергә кирәк була исерткеч. Урва ибн Зубайр әйтә, радияллаһу анһу. Ничек инде мин ул вакытта сизмәячәкмен бит ди аннарысын ди, обезболивающий, менә наркоз. Мин күңелемне, калебемне Аллаһ Тәгаләдән ничек өзим ди. Ә бүтәнчә булмый ди табиблар әйтә, син хәзер аягыңны кисәбез. Җәмәгать намазга баскач ди, теләсәгез нәрсә эшләгез ди. Намазга Аллаһу әкбәр дип басам икән ди, кисегез ди аякны. Менә сез җәмәгать уйлап карыйк. Намазга баскан басканнан соң тездән югары җирдән аягын кисәргә тотыналар. Сизми. Иманның ләззәте җәмәгать нишләтә? Нейтрализовать итә, нейтральләштерә авыртуны. Аягын кисәләр намазда вакытта. Аягын кискәч конага бит инде җәмәгать. Кызган майны канны туктатыр өчен. Тидергәннән соң шушында аңын югалта да егыла. Аңына килә. Аңына килгәч, аягын күрә, янында аягы ята. Менә күз алдына китерегез, синең йөргән аягың ята. Гомер буе син йөргән шул аяк белән, аягың яныңда ята. Шушы аягын күргәч әйтә җәмәгать, әлхәмдулилләһ. Шушы аягым ди, әй Раббым ди, син тыйган урыннарга йөрмәде ди. Харам булган урыннарда йөрмәде ди, шушы аягым ди, әлхәмдулилләһ ди. Үкенми, борчылмый, әлхәмдулилләһ ди. Җәмәгать, әлхәмдулилләһ дигән сүзне менә без аңлыйбызмы, юкмы? Кай вакытта кешедән сорыйсың, ничек хәлләр, әлхәмдулилләһ, әлхәмдулилләһ дип әйтсә, аның барысы да әйбәт дип уйлыйбыз без. Бу ялгыш фикер, җәмәгать. Әлхәмдулилләһ, ул минем бөтенесе дә әйбәт дигән сүз түгел, ул Аллаһка мактау дигән сүз. Син яхшы вакытта да әлхәмдулилләһ, начар вакытта да әлхәмдулилләһ. Чөнки синдә булган әйбер ул Аллаһ Тәгалә биргән әйбер, әлхәмдулилләһ. Алса, ул үзенекен ала, әлхәмдулилләһ. Әлхәмдулилләһ ди. Шушы аягым ди, син тыйган урыннарда йөрмәде ди. Һәр вакытта синең юлыңда йөрде ди. Һәм ята бит әле ул җәмәгать. Хәбәр китерәләр. Малаең үлде дип. Малаена ат тибә. Ат тибә дә үлә малае. Ягъни ялгыз гына йөрми. Тагын кайгына, кайгы өстенә кайгы, җәмәгать. Ул рәхәтләнеп ята дип уйламагыз, җәмәгать, рәхәтләнеп, шатланып. Малаең үлде дигән хәбәр ул нинди? Авыр хәбәрме, җиңелме? Ул авыр, җәмәгать. Малаең үлде ди. Нәрсә дип әйтә? Әлхәмдулилләһ. Аллаһ Тәгалә җиде улымның берсен алды ди. Шатланып әйтә торган сүз түгел ул җәмәгать. Әлхәмдулилләһ. Менә бу җәмәгать тормышның авыр вакытларында иманның ләззәте сиңа ярдәмгә килә. Иманның ләззәте. Һәм менә без хәзер чагыштырып карыйк. Менә шушы аякларыбызга кайчан без шөкер иттек? Без торабыз да иң беренче җәмәгать торган вакытта аягыбызга басабыз бит. Кирәкле урыннарыбызга. Аягың булмаса, машина кирәкми. Кулың ике кулың булмаса, машина кирәкми. Ничек без җәмәгать хезмәт иттерәбез аяк кулларыбызны, күзләребезне, колакларыбызны, телебезне Аллаһның ризалыгы өчен. Без җәмәгать кайчан ничек шөкер иттек Аллаһ Тәгаләгә? Без бит җәмәгать менә моннан әзрәк сызлый башласа билләребез. Аякларыбыз сызлый башласа, буыннар. Шул вакытта гына искә төшерәбез. Буыным сызлый дип әйтәбез. Һәм бер вакытта да әйткәнебез юк, бер җирем дә сызламый дип. Сызлаган вакытта исебезгә төшә. Аллаһ Тәгалә ничәмә ничә еллар синең сызламаган аякларыңа шөкер итмәгәнгә күрә сызлата башлый да, бәндәм, син бит бераз онытып җибәрдең бит әле мине, ди. Онытып җибәрдең бит әле, ди мине, ди. Менә бу аякларың, кулларың бит, ди. Мин биргән ди. Ник шөкер итмисең миңа ди. Менә без җәмәгать шуңа күрә һәрбер буыныбыз өчен, һәрбер әгъзабыз өчен Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп җәмәгать, менә ул иманның ләззәте белән генә килә. Шушы иманның ләззәте безгә рәхәтлек бирә, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә шөкер итү өчен. Менә бу җәмәгать Урва ибн Зубәйр менә шушындый иманының ләззәте аркасында, иманның ләззәтен тату аркасында шушындый сынауларны җәмәгать җиңел кичергән. Күз алдына җәмәгать китереп карыйк, намазда вакытта безне черки килеп тешләсә дә нишләргә белмибез. Черки Умарта корты яки шөпшә турында әйтеп тә тормыйм. Бу бит җәмәгать аяк кисү турында сүз бар. Ни кадәрле җәмәгать сабырлык һәм ни кадәрле иманның ләззәте, иманның шушындый ләззәтен татырга тиеш шушы кеше. Шуңа күрә бу байлыкка ирешү өчен, шушындый дәрәҗәгә ирешү өчен ул былай гына килми җәмәгать. Аның өчен күп дәресләр алырга кирәк. Күп вәгазьләр тыңларга кирәк. Күп Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә кирәк. Күп шөкер итәргә кирәк. Гел Аллаһ Тәгаләне шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләне зикр итеп яшәргә. Менә шушы җәмәгать, әгәр дә шушы өч әйберне без үзебездә тапсак, Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе безнең өчен бөтен нәрсәдән сөеклерәк булса, икенчесе, берәүне яраткан вакытта Аллаһ ризалыгы өчен генә ярата торган булсаң, өченчесе, элеккеге динсез тормышыңа кире кайту хакында уйласаң, синең өчен ул утка сикерү шикелле куркыныч әйбер булып тоелса, тәннәрең эсселе-суыклы булып китсә, бу кеше ди иманның ләззәтен татый ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да, һәр барчаларыбызга да шушындый иман дәрәҗәсенә, иманның ләззәтен тату бәхетенә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.